Ирт бола алла берсе. Бізде қонақта Татарстанның атқазанған артисті Раяз Фасихов. Раяз, сәлем. Қайырлы ерте, исәнләрмісіз? Біздің парға күптен туры келгенің жоқ еді. Қабат манзарада қонақта отыруыңа біз бик шатбыз. Мен де бек шат, күн сайын келерге әзір шақырығыз. Мұның бик яхшы сәбәбі бар. Сен милли премияда қатнашасың. Қойшан болашағы, неше болашағын еске түсірәлі? Біздің ол 11 декабрь күні пирамида концертлар залында өтті, ләкин тамашашыларсыз, ұйыштырушылар онлайн форматта эшләргә уйлағаннар, өзіңіз аңлайсыз нәрсеге, бұл пандемия ситуациясы бойынша, һәм бұл біздің үткәрілі, ялышмасам, 9-нчы тапқыр. Әйе, дұрыс. Ләкин мен 9-нчы тапқыр мен премия лауреаты болам деп әйтмеймін. Неше олар сенде? Менде 6. Мен әзірләніп келдім. Әнеге 9 түгіл алар, Раяз. Кеше генә әле Лүтсия белән кабинетта минем шушы сыннарны куеп, дипломнарын тур китереп, стенага элеп, Сұрайсыйлым нишләтә стеналарны үзең җавап бирде. Санап, менә шулай торып тукта, мен әйтәм, иртәгә сорар, бигрәк тә бәйтәм олмаз була дигәч. Ниша әле ул синдә дигәч тә килеп утырмаска. Чөнки ни өчен дигәннән, Башкортстанда Уфа шәһәрендә яшәүче бер спорт мастері булган СССР заманында, ул үзенең менә бөтен медальләрен нишләптер бер 15 литрлы чиләктә саклаган. Кая саңалар дигәч, чыгарып түгә торган булганда, мынсы мыныкы дип әйтә ди. Һәм утсиньонка дигән кибетләр бар бит инде, кирәкмәгән инде, шүп товарны тингә генә, сумга гына, 50 тингә генә сата торган заманнар булган. Шунда бер мәсәлән чагыштырыйк ди, Раяз Фасиховның пластинкасы 1 сум тора, Луизаныкы тора 50 тиен, Илһам абый Шакировныкы 1 тиен торган. Бу буны күргәндә үзебезнең милләттәшебез татар абыйсы күргәндә кибеттән ничәсе бар, бөтенесен алып чыгып бирегез миңа. Тормасын менә кеше күлдереп 1 тиенгә дип бөтенесен алып кайтып куеп үзендә саклаган. Үзенең менә медальләрен чиләктә. Улан білмей хәтта кайсы нәрсә икән, шуңа біз сұрадық, сен бұл йылдызлы сыннарыңы кая саклауың, ничә итеп саклауыңны? Шуңа күрә аларның урыннары бар, алар кадерле урында, алар шилектә түгел, алар бик кадерле урында. Алар шилектә түгел, алар кадерле урында, аның үзенең махсус җире бар. Әйтмешли, ул һәрберсен карап, менә шу җыр булды ишәле, ул шушы булды тыйгылар дип искә төшереп аласың аны, ул бик. Искә төшереп алыйк әле менә бу 6 җырны. Qo'yam bilan olsin hozir. O'zgan yil bo'ldi, masalan, Yashik do'stlar gil birgalab degan jir bizda. Yashigali. Yashik do'stlar gil birgalab, dunyo bo'lsin tub-tub. Bu yil endi jir bilan interesa qilamiz. Sen unutding mikan allamini degan bik romantik muhabbat jiri. Tega o'zi bizning amplua kerak aytib, shul jirni boshqaramiz bu yil. Кайбер вакытта сине сагынгандар, Раяз, без алмаздан сырыйбыз син буларга. Сине сагынганда, мен әйтәм, Раязны сагынганда, син Раяз булып куясың. Мин келсе, әгәр дә алар менә шулай төшенкелеккә бирелеп утырганда, йөзләренә елмай көлеп аларга җырлыйм. Ак күлмәген ак шымыртлар киятик. Менә шулай тик жастыгы туры китерә алсам, синең менә иң яраткан жастыгы, алар көләләр дә китәләр инде. Монсы шаяру тик менә җитди темага күчсәк, тамаша заллары без бит инде бу пандемия шартларында инде 2 елдан артык эшләргә, яшәргә мәҗбүр. Чөнки ник дигәндә әле менә хәзер генә дә шаярып сөйләшеп алдык. Иң беренчеләрдән бу. Сиңа ләкте скафандрлы кешеләр сиңа килде, Аллага шөкер, бүген без бөтенебез дә исән-сау. Алып киткән кешеләребез дә бар инде, рухлары шат булсын. Менә тамашачысыз онлайн форматта әлеге милли премия 2нче мәртәбә узачак. Моның инде иеләшендеме, зал тулы тамашачы кирәкме, яки онлайн форматның үзенең шулай ук кадерле кызык яклары бармы? Мен профессионал артистка мөһим булырга тиеш түгел. Кая ул чыгыш ясый, ничек чыгыш ясый, без теге сәхнәгә чыкканда барбыр үзебезнең теге куелар ниндер менә шушы җырны, шушы образда башкарырга. Сиңа ниндидер бүтән факторлар тәэсир итәргә тиеш түгел. Тәэсир итәйне, ул бузмаска тиеш. Ул синең сен куясың ниндер бер планка, ул шуңа шуны аларга теге bizden oldu mişetlemez katiği. Kumaşa olamaz. Tatarca айтып әйткәндәй. Tatarçası kumaşa olamaz katiği. Şuna göre elbette сәхнәгә чыгуга сине яраткан тамашачы менә күзләре белән дә теге маска белән утырганда да аларның күзләре бит кешенең битне күзе, мәхәббәтне күзе. Күбәй бер сөйли. Син актер буларак үзең әйтәсең.
шығып менә шул тамашашының күзен күрүгә, алар белән энергия алмашуы башлануга, анда башкару да, анда яшәү дә, анда икенчегә әйләнә. Син аларны алып кирип китәсең, шул тормышка аңлатасың образды. Ә булай камерага гына жырлап, телевизор артында, анда интернет ресурслар артында, кемдер анда смартфоннардан карарга мөмкин. Аларга ничектер җиткерү, әлбәттә, ул бер 10 тапкыр авыррактыр дип уйлыйм мин аны. Икәнен беләм дә, узган елда шулай сизелде ул. Менә син ничектә булса бит ул менә сәхнәдә уйнау. Тамашачы белән бер төсле клипта, кинода төшү икенче төрле, син аны үзең дә беләсең нәрсә икән, аны энергетик дигән нәрсәсе, ул бик теге күбрәк сыгып ала инде. Һәм сиңа кайта авыз да килеп җитми. Менә күзләрне күрмисең. Килеп җитә ул, аннары теге бәлки кая да. Битем. Әйбәт булды, карадык. Менә шуннан соңра, ә монда син чыгасың да бит энергия алышу башланасы. Кулча бала берсе син карап менә шулай син җырлаганга кирип китеп, нәрсәдер искә төшереп, шулай хыялланып утыра иде. Шуңа күрә бу проектында бит жаны миллилектә, милли дигәч бит ул теге татар халык киемнәр киделәр дә, чыктылар да, шандыр-шундыр җигереп татар халык миллилек бит ул теге анда гына түгел, анда ниндер жаны бар. Жаны моңы бар, не бар, шуңа күрә аны бик белмим, теге авырдыр ул. Оештыручыларга да, менә аның концепциясын ничектер булдыручыларга да, аны нәкъ менә камералар тарафыннан гына ничектер җиткерергә. Ләкин ничә ел тарафыннан инде эшләнеп килә торган команда булдырып чыгарды дип уйлыйм мин. Онлайн форматны сораубыз юкка гына түгел, безнең тормыш хәзер шул хәтле тиз үтә, таң ата да кич итә, шулай гомер үтә. Хәзер инде декабрьгә да аяк басып барабыз. Декабрь булгач бетте, ел үтеп китте. Яңа ел, яңа елдан саганнар килеп җитә инде шундук 23 февраль, 8 март. Аннары Сабантуй. Сабантуй да бетте. Сабантуй татар халкы инде ул ике бәйрәмдә яши. Сабантуй белән яңа ел арасында яши. Берсе бер яктан, икенче яктан. Ләкин менә шул яңа ел җитү белән һәр язда без синең шәхси концертыңда күрергә ияләшеп беткән идек инде. Тик бу шартлар үз көн итә. Алдан сорау бәлки дөрес тә түгелдер, ләкин өмет бармы һәм Алла берсә 22нче елда концерт оештырырга җыйнасың. Мин өмет бик зур өметләрем. Узган ел мин әле узган ел авыр ел булдыр дип, бу ел тагын да авыр ел булды. Ишкәнсездер, минем кичкенәдән җитәкләп төрле конкурсларга йөртеп, шомартып, сәхнәгә әзерләп, багаж тутырып җибәргән әтиемне заттым мин бу ел кызганычка каршы. Ул бик авыр миңа, бу әле миннән командашаны бедеп булмый. Менә шуңа күрә ничектер кулларым төште димәм, менә ничектер менә бу илһам чыганага ничектер ул Кителде. Һәм шулай ук шушы менә бу вазгыять, шушы коронавирус белән менә мин ноябрь айларында куя торганым, шуннан соң мин аны күчердем язга. Мин әйтәм, яз көне барбер инде ул икенчерәк, мартларда барбер менә хәзер җыелып килә җырлар, ничектер теге хәзер менә басып, ике аякка алла бирсә ул матур җырларны эшләп, чыгарып аны халыкка тәкъдим итү дигән уй бар. Аллаһы биргән булса, хәзер әйтәм бит, бер атнага да план корып булмый. Ябалар да куялар. Шулай. Раяз, менә иҗат турында билгеле без менә һәр вакыт сөйләшеп торабыз синең белән, ниме? Бүген без әни турында да сөйләшик әле, чөнки менә күптән түгел безнең әниләр көне үтте. Әтиеңне искә алдык, әниеңне дә искә алыйк әле. Нинди әни иде, нинди әни тәрбиясендә үстегез сез? Безнең әни бик 5 балалы гаиләдә туган, бит мин безнең әни бик менә ул таләпчән иде дип әйтеп булмый. Бик йомшак иде дип әйтеп булмый. Әни бик җитди эштә эшләде. Без әби тәрбиясендә үстек инде. Күбрәк. Әнине без ишетмәдек тә, күрмәдек тә җаныемны. Ул кайта иде, мәскенем, обедта ашарга утыра, теге баш хисапчы булып эшли колхозда. Утыра да, аңа инде утырып, әле бисмилласын әйтеп, ипен капмаган, телефон шалтырый. Илсер апа, безнең шушы елның балансы ничеге әле ул дим, ниндер шундый сорау сорый инде. Әни шуны булай тирәдә тәк бер 6 урынлы санны яттан әйтеп бирә торган. Менә компьютер. Әни шундый әни һәр вакытта да дуст, киңәшче, һәм әллә нинди кайбер әтигә әйтеп сөйләп бетерми торган әйберләрне дә әнигә сөйләп була торган. Ул шуның хәтле анда чөнки тормышта төрле хәлләр булды. Минем инде
шундай шуграк кешегрәк менде. Идем, Аллаға шүкір, исен сау бит әлі сен көстемес. Жоқ, қазір енді шоқлық бар-бір басылды, қазір енді өзіміз балалар өстіреміз. Шуңа көре мен әнеге бик зор рахмәтле, әлі ол бүгінде Аллаға шүкір исен сау. Бик ауыр, бик кім әйтмеші, алар әти білән, Юсуф білән Зелейха кебек шундай матуриттер бір-бірсінен мәхәбәттә біз аны көріп өстік. Алар бір-бірсін яратып, шулай хөрмәт итеп. Әти больницада ятқанда да әнеге эсселар, неләр язып, шундай шигырьләр язып, шулай итеп аңа гел мәхәббәтен 70 яшьләрендә дә ул Белгертеп алар бер-берсе белән менә шулай. Без аңламайган, аларның үзләренең бер театр алар кайтасын да шундай спектакль кебек яшәр. Менә аның кызганычка каршы хәзер шундай авыр вакытлар. Булай бер дигән әни мин аңа бик зур рәхмәтле, бүген исәнлек, саулык, игелекле, сәламәт озын гомер генә телим. Амин. Һәрбер әнидә бүгенге кунакларыбыз безне җылата. Һәрбер әнидә үзенең баласыннан шундый сүзләр генә ишетсен иде. Кунакка килгән өчен рәхмәт. Очрашулар дәвамлы булсын, исән сау булыйк. 11 декабрьдә 2 сәгать 6-да онлайн форматта телевизорларыгызны, анда смартфоннарыгызны кабызып, шәйләрегезне куеп, тәмле итеп, бариниларыгызны, кыймакларыгызны матур итеп ягып, ашап, карый-карый сакланып утырыгыз. Без бик тырышырбыз сезне залда күрергә һәм сезгә үзебезнең моң җырларыбызны җиткерергә. Кем белә, бәлки менә шул Раязга кагылышлы сорау, бәлки сезне әле iPhone хуҗасы да итәр. Шуңа күрә 11 декабрьдә концертны онлайн форматта карап, бәйгесендә катнашырга онытмагыз.